Мин колхоздың бригадирі һәм алдыңғы ярышта, үттерә мин киң кырларда, ойдайдар һәм арыштар. Ай, колхоз баксаһында бишә елләк берлеген, шунда үткән буйга еткән кызларла бер тигән. Ай, колхоз баксаһында бишә елләк берлеген, шунда үткән буйга еткән кызларла бер тигән. Кышын бригадир мин үдем, яз еткәсен тракторист, комбайнда булам көнен, ял иткәндә гармонист. Ай, бригадир мин үдем, комбайнер һәм тракторист, кәррә икән булам танкист, ял иткәндә гармонист. Ай, бригадир мин үдем, комбайнер һәм тракторист, кәррә икән булам танкист, ял иткәндә гармонист.